Рахманир-Рахим. Әлхәмдүлилләһи раббил аламин ва салату вассаламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Барча булган мактауларыбыз, зурлауларыбыз, олуглауларыбыз, шөкерләребез күңелләребездә нинди генә зур, бөек шушы олуглауларыбыз булса, шулар барысы да шушы галәмнәребезне, шушы галәмнәрдә безләрне юктан бар итеп барлыкка китерүче һәм дә инде барча булган мәхлукатларны, барча булган галәмнәрне юктан бар китергән сөекле пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаху эй Аллаһ субхану ва тааля безгә булса иде, һәм дә инде сөекле пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва сәлламгә кайсысын Аллаһ Раббыбыз безләрне шушы дөнья тормышында кешеләр арасыннан сайлап, кыямәт көненә кадәр иң яхшы, иң гүзәл үрнәк итеп биргән Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә күңелләребезнең түрләреннән чыккан салават шәрифләребез булса иде. Кыямәт көннәрендә кайсысы һәрберебез өчен дә иң авыр көн булачак көндә Аллаһ Раббыбыз үзенең рәхмәте белән безне пәйгамбәребезнең өммәтеннән кылып, инде аның шәфәгатенә, аның яклавына ирештерсә иде иншаллаһ. Инде мөхтәрәм җәмәгать, сезне барыгызны да ислам динебезнең гүзәл сәлам белән сәламлим. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Аллаһ Раббыбыз һәр барчабызга да үзенең сәламен, үзенең рәхмәтен, үзенең бәрәкәтләрен насыйп әйләсен. Инде ошбу очрашуларыбызны хәерле һәм мөбарәк кылып, хәерле сүзләр сөйләп, хәерле гамәлләр кылырга иң беренче үземә, аннары сезләргә насыйп әйләсә иде. Инде, әлхәмдүлилләһ, шушы очрашуга җыелдык шулай бит, Аллаһ Тәгалә йортында җыелдык. Әйе, Аллаһ сүзләрен ишетер өчен, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең сүзләрен ишетер өчен һәм дә инде, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ субхану ва тәгаләнең диненнән әзме күпме булса да, инде хәерле сүзләр сөйләсәк, шушы хәерле сүзләрдән Аллаһ Тәгалә хәерле файдалар алып, хәерле гамәлләр кылучылардан булырга насыйп әйләсә иде. Һәрбарчабызга да үзенең олы нигъмәте булган иман нигъмәте белән нигъмәтләнеп, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгаләнең тугры юлларында булып, инде бу дөньяның хәер-бәхет сәгадәтләренә ирешеп, Аллаһ Раббыбыз ахирәттә дә үзенең олуг булган җәннәтләренә, Фирдәүс җәннәтләренә ирешүчеләрдән булырга насыйп кылса иде, иншаллаһ. Инде әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгаләнең бер ел фасылы, җәй фасылы шулай ук тиз генә Ахырына якынлашып бара шулай бит, менә август ае да килеп җитте. И авыл халкы кешесе өчен инде август ае теге гомумән җәй вакыты, ул инде эш вакыты, дөнья вакыты дип әйтәбез шушылай бит. Инде әлхәмдүлилләһ, шушы вакытларда да өйләрен калдырып, инде эшләрен калдырып, шушы Аллаһ йортына килгән кардәшләребез инде барыгызга да Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәтен насыйп әйләсен. Чыннан да без килдек Аллаһ Субхану ва Тәгаләнең йортына һәм без Аллаһ Субхану ва Тәгаләнең кунагы, шушылай бит. Аллаһ Субхану ва Тәгалә үзенең рәхмәте белән, әлбәттә инде, ниятебезгә карап, һәрбер кешегә үзенең күп-күп әҗерләрен, савапларын әзерләп куйды. Шуңа күрә һәрберебез дә ниятләребезне дөресләп, ниятләребез бары тик бер Аллаһ Субхану ва Тәгалә өчен булып, инде Аллаһның вәгъдә иткән әҗерләренә, савапларына ирешергә насыйп әйләсә иде. Килгән һәрбер адымнарыбыз саен әҗергә, савапка ирешеп, чөнки бүген яңгыр явып тора, барыбер пычрагы бар, э, дип әйтәбез шулай бит. Ну, хәзер инде, әлхәмдүлилләһ, урамнарга ташлар җәелгән, йөрергә, килергә җайлы. Шулай да инде Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән Аллаһ Тәгалә килгән һәрбер адымнарыбыз саен әҗерләребезне, савапларыбызны арттырып, һәм дә инде белеп белмичә кылган, бәндәчелек белән кылган хаталарыбызны, кимчелекләребезне Аллаһ Раббыбыз инде кичерсә иде. Инде бүген берничә сүз әйтеп киләсе килә. Менә бүгенге мәҗлеснең бер сәбәбе булган Корбан Керим акциясе буенча да әйтеп киләсе килә. Фәрит хәзрәт, монда безнең Корбан Карим генәме или башкалар да катнаштылармы? Башкалар катнашты, әлхәмдүлилләһ. Һәм инде менә безнең Россия Федерациясе мөселманнары диния нәзарәте тарафыннан ел саен инде Аллаһ Тәгалә рәхмәте белән Аллаһ Тәгалә шушы Сөләйман Керимов кардәшебезгә хәерле мал-мөлкәтләр биреп, шушы бөтен Россия күләмендә шушы Корбан Керим акциясе, акциясе оештырыла, шулай бит. Ягъни шушы диния нәзарәтебезгә шушы акча килеп, шушы акча белән Сөләйман Керимов исеменнән корбаннар чалынды. Һәм дә инде шушы корбаннар безнең инде мәчетләребезгә таратылды, әзерәк булган мохтаҗ кешеләргә дә таратылды. Аллаһ субханаһу ва тааля шушы хәерле эштән үзе разый булса иде. Һәм дә инде аның менә шушы хәерле эшеннән, шушы авыл җирлегебездә, шушы мәҗлескә катнашкан һәрбер кардәшләребездән дә, чөнки уйлап карасан, Менә бер кешегә Аллаһ Тәгалә э, мал-мөлкәт бирде, шулай бит. Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен дип, шушының бер өлешен генә тарата э, бөтен Россия күләмендә. Һәм инде күпме җирлекләрдә э, шушы бер хәерле бер эшкә сәбәп була. Чөнки корбан чалу сәбәпле, ягъни инде кешеләр Корбан итеннән авыз итәләр, шулай бит. Кешеләр мәчетләрдә җыелалар. Менә шушындый инде корбан мәҗлесләре үткәрәләр. Шушында вәгазьләр сөйләнә. Шушы Аллаһ йортына киләбез, шулай бит. Аллаһ йортына килергә нәрсә була? Сәбәп була. Һәм инде бу кешеләр моны нәрсә өчен эшли? Аллаһ ризалыгы өчен дип, шулай бит. Шулай эшләгән очракта бу кешегә әле корбан чалу гына түгел, Аннан соң бит әле бу корбан чалуы сәбәп кенә. Шушы сәбәпкә ияреп күпме әйбер килде. Менә без э, вагаз сөйлибез, әлхәмдүлилләһ, Коръән укыйбыз, әлхәмдүлилләһ, мәчеткә килдек, әлхәмдүлилләһ. Мәчетләрдә намаз укыячакбыз, шулай бит. Иншаллаһ, инде әзме күпме булса да Аллаһ Тәгалә инде хәерле сүзләр сөйләп, хәерле итеп, шушы сүзләрнең хәт бер өлеше генә күңелләребезгә кереп, үзебез бер әйберне алып кайтып, яхшы бер гамәл кылсак, шулай бит. Шушында ишеткән бер сүзне өй әһелләребезгә, балаларыбызга, оныкларыбызга, туганнарыбызга нәрсәне дә булса ирештерә алсак, ягъни инде бу нәрсә бу бер чылбыр. Бер, бер изгелек үз артыннан изгелекне алып китеп бара, шулай бит. Аллаһ Раббыбыз Коръән Кәримдә дә әйтә, хәл җәзаул ихсани илля ихсан ди. Әгәр дә кеше ди, яхшылыкның ди җәзасы ди, яхшылыкның ди җавабы ди, әҗере ди, яхшылык кына була ди, шулай бит. Һәм менә бер яхшылык, бер яхшылык үз артыннан Ничә яхшылыкны ияртте, ничә хәерле эшне өйрәтте, ияртте. Һәм инде бу нәрсә аркасында бер кеше туктап, карале, я Раббым Аллаһ, син миңа шушындый мал-мөлкәт бирдең. Шушы мал-мөлкәт белән кардәшләрем белән дә булышыйм, шушы эштән үзең риза булсаң иде дип, э, бер кешенең эшләгән э, сәбәпле, шулай бит. Бер кешенең шушы изге эшләгән изгелеге сәбәпле. Э, авылда булсынмы, кемдер корбан чалды, бер өлешен мәчеткә илтеп бирде, шушында өе аш үткәрсәк иде, шушы э, Коръән вагыз вагаз мәҗлесләре үткәрсәк иде дип э, уйлыйбыз икән, фикерлибез икән, әлхәмдүлилләһ, ягъни бер яхшы эш үз артыннан күпме яхшылыкларны алып бара. Шулай бит. Һәм инде Аллаһ субхана ва тааля Коръәни Кәримдә әйтә, инналлаһа ла юдигу әҗрал муъминин диде. Дөреслектә Аллаһ субхана ва тааля мөэминнәрнең ди, берсенең дә ди нишләми? Әҗерләрен югалтмый дип әйтә. Шулай бит, югалтмый. Югалтмый. Һәм дә инде без беләбез, менә шушы Корбан айларында теге күбрәк укылган аятлар бар, шулай бит, шушы аятларда да Аллаһ Раббыбыз әйтә, Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим, Мән җаа бил хасанати фалаху ашру амсалиха ди. Кем дә кем ди Аллаһ субхана ва тааля каршына Аллаһ ризалыгын өмет итеп, Ниндидер яхшы эш белән, хәсәнәт дигән сүз яхшы эшләр белән килсә, Аллаһ Тәгалә бу яхшы эшләрнең мисалы 10 яхшы эш кебек булыр дип әйтә. 10 тапкыр арттырыла ди. Шулай бит. Менә карыйбыз, мәчеткә килдек, Аллаһ ризалыгы өчен өмет итеп, шулай бит. 10 тапкыр килгән кебек әҗерне алабыз. Ә килмәгән кеше ала алмый инде, шулай бит. Э, Аллаһ ризалыгы өчен дип бер э, хәерле эш эшләдең, ул иң кимендә нишли? 10 тапкыр арттырыла. Ун тапкыр арттырыла. Һәм инде без э, уйламаска тиешбез, борчылмаска тиешбез. Кара әле алар байлар, аларга шундый мөмкинчелек бирелгән. Алар инде аны эшли, шуңа күрә безгә ул э, нитми, без моны эшли алмыйбыз дип. Юк, алай түгел, шулай бит, һәрберебез эшли ала. Һәрберебез эшли ала. Әлхәмдүлилләһ, һәрберебез катнаша ала, һәрберебез катнаша да. Менә әле генә сорадым, шулай бит, э, Фәрит караш, шушы корбан мәҗлесе дә бер генә түгел, берничә корбан салынган кешенең ние белән катнаша, шулай бит, нигъмәте белән катнаша. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә шушы изгелекләрне кабул итсен, иншаллаһ, үз ризалыгы өчен дип. Чөнки Аллаһ Тәгалә корбан турында да әйткәндә дә, нәрсә ди? Аллаһ Тәгалә тарафына ди, бу чалган корбаннарның ите дә, каны да Бер нәрсәсе дә Аллаһка бармый бит, шулай бит инде. Итен дә үзебез ашыйбыз, тиресе дә үзебезгә кала, сөяге дә үзебезгә кала, ягъни бөтен сүзебезгә кала. Ләкин Аллаһ Тәгаләгә нәрсә бара? Аллаһ Тәгаләгә безнең ихласлыгыбыз бара. Аллаһ Тәгаләгә безнең тәкъвалыгыбыз бара. Шуңа күрә дә һәрбер Аллаһы Тәгаләгә барган әйбернең иң кадерле әйберләрдән булган, сыйфатлардан булган сыйфатлар ул ихласлык. Ихласлык. Ниятебез Аллаһ ризалыгы өчен генә. Ихлас дигән сүз чиста булырга тиеш, шулай бит? Чиста күңелдән булырга тиеш. Һәм инде без һәрберебез дә менә шушы чалган корбаннарыбыз булсынмы, башка изге эшләребез булсынмы, һәрберсе дә бер Аллаһ Субхану ва Тәгаләнең ризалыгы өчен булып, Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәте белән шушы бер изгелектән җыелган күп изгелекләргә ия булып, бу дөньяның хәер-бәхет сәгадәтләренә ирешеп, ахирәттә дә Аллаһ Раббыбызның олуг булган җәннәтләрендә булырга насыйп әйләсә иде. Һәм инде тагын бер мәсьәләгә туктап китәсе килә. Һәрбер изгелек үзеннән-үзе барлыкка килми, шулай бит? Нинди генә эш булмасын, менә әлхәмдүлилләһ безнең балалар өчен җәйге ял чаралары булып узды. Ул Яңа Иректә дә булды, Чавылда да булды, шулай бит, бездә дә булды. Ул үзеннән-үзе буламы? Булмый, шулай бит. Аллаһ Тәгалә шушы җирлектә хәерлелекне теләп, шушы җирлектәге кайбер кешеләрнең күңелләренә сала, шулай бит. Күңелләренә сала, кайгырта, борчырты, борчылдыра һәм дә инде әкренләп нишли? Хәрәкәт барлыкка килә. Әйе, имам хәрәкәтләнә, мөгаллим, мөгаллимәләр хәрәкәтләнә, уйлый, фикерли, шулай бит. Һәм инде алар тәкъдим ясыйлар. Аннан соң әни-әтиләр әкренләп хәрәкәткә килә. Һәм инде һәрбер кеше әзрәк кенә үзен мөэмин мөселманга санаган һәрбер кеше әзрәк кенә борчыла икән, шулай бит, борчыла икән. Һәм шушы юлда хәрәкәтен башлый икән, Алла Тәгалә бәрәкәт бирә. Шуңа күрә әкренләп инде акчасы да килә, ярдәмчесе дә килә. Ну, шундый әйбер бар. Безнең халыкта кайвакытта инде әйтәбез, менә имам ул эшләргә тиеш. Ул оештырырга тиеш, йөрергә тиеш, чабырга тиеш. Или анда кем анда? Кем мөгаллим, мөгаллимәме дип, има? Юк, алай түгел, шулай бит. Һәрберебез бергә булганда гына имам вәгазен әзерли, ашарга пешерүче чәен әзерли. Шулай бит. Әни-әтиләр балаларын алып килә. Кемдер мәчет ишек алдын карый, кемдер башка эшләрен эшли. Шушылай итеп һәрбер кеше борчылып, Я Раббым Аллаһ, шушы дин эчендә нинди ярдәм итә алам дип, үзенең нинди генә өлешен керсә дә, инде алда әйткәнебезчә, бер генә өлешегез дә нишләми, юкка чыкмый. Аллаһ ризалыгы өчен булса. Һәм инде без дә менә шушы дөньяда яшәгәндә, шушы тормышыбызда яшәгәндә, Аллаһның дине өчен, Аллаһ Тәгаләнең юлында һәрберебез дә кемгәдер салынырга түгел, ә менә шушы эштә, шушы чарада, булсынмы ул корбан мәҗлесе булсынмы, балалар ял чаралары булсынмы, вәгазь булсынмы, мин монда нинди файда китерә алам? Кемдер шалтыратып күршеңә, әле кайбер күп кенә әбиләрдә ни дә юк бит инде, интернет юк, шулай бит. Бөтен кеше дә WhatsAppта утырмый. Күршесе белмәскә мөмкин, ишетмәскә мөмкин, шулай бит. Шалтыраттың, кара әле монда мәчеттә вагыз бара, кил әле дип әйттең, шулай бит. Һәм син әйтеп килсә бер кеше, уже синең савабың, әҗерең тагын да күпмегә арта бит инде. Һәм инде менә һәрберебез дә Мин монда бернәрсә эшли алмыйм түгел, кемдер эшләр түгел, мин менә шушы чарада, шушы дин э, дини мәҗлесләрдә, дини чарада нинди эшне эшли алам, шушы кешеләргә яхшылык илтүдә нинди эш эшли алам дип һәрберебез дә кайгырып, ниндидер үзебезнең кулдан килгәнчә өлешебезне кертсәк, иншаллаһ, Аллаһ Тәгалә нишли? Без бернәрсә югалтмыйбыз. Бары тик яхшылыкка, изгелеккә генә ирешәбез. Йә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм вакытында сәхабәләр бик тырышканнар бит инде, шулай бит. Алар яхшылыкны эзләргә тырышканнар. Э, изгелекне эзләргә тырышканнар. Һәм инде э, көннәрдән бер көнне сәхабәләр киләләр пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм янына, "Я Расулуллаһ, безнең байлар бар, алар ятимнәргә, мескеннәргә булышаларга ярдәм итәләр. Алар нинди күпме әҗерләргә, савапларга ирешәләр", ди. Ә без андыйга итә алмыйбыз, безнең малыбыз, мөлкәтебез юк бит, дип әйтәләр, шулай бит. Һәм инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи инде нәрсә ди? Сез ди, Аллаһның ризалыгы өчен зикерләр әйтегез ди. Нинди зикерләр? Бөтенебез белә, шулай бит. Нәрсәне? Субханаллах, әлхәмдүлилләһ, Аллаһу акбар, шулай бит. Һәм дә бу зикерләр сезгә җәннәттә җәннәт агачлары булып нитер ди сезгә, иншалла. Һәм инде болар моны эшли башлыйлар шулай бит. Һәм бу хәбәрне кемнәр дә ишетә инде? Байлар да ишетә бит инде. Байлар да ишетә. Һәм инде алар да моны эшли башлый. Һәм инде тегеләр тагын борчылалар. Кара, тагын тегеләр безне узып киттеләр бит изгелектә дип, шулай бит. Һәм инде Аллаһ субханаһу ва тааля нәрсә? Һәрберегез Аллаһ субханаһу ва тааля ничәсә пәйгамбәр саллаллаһу һәрберегезнең күңелегездән, көчегездән килгәнчә тырышыгыз. Һәм дә һәрберегезнең ихласлыгына, күңеленә дәге булган ниятенә карап, әҗере савабы бирелер, дип әйтә. Әйе, кемдер миллион сум бирергә мөмкинчелеге бардыр, шулай бит? Ә кемнеңдер өендә 1000 сумы бардыр, ул шуннан 10 сумын, 50 сумын бирә аладыр, шулай бит? Һәм дә инде шушылай һәрбер кешенең дә халәтен, аның нигъмәтен, аның малын, мөлкәтен Аллаһ Тәгалә белүче, аның тырышлыгын белүче Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Шуңа күрә без һәрбарчабыз да Аллаһ ризалыгы өчен дип ниндидер бер изге эшне кылабыз икән, аның кечкенәлегеннән, зурлыгына карамыйбыз, үзегез мөмкинчелектән карап, ничек мин тырыша алам, ничек мин бу эштә катнаша алам, шул вакытта гына шулай борчылсак, тырышсак, ул вакытта бәрәкәт була, шулай бит. Ул вакытта без күбрәк эшләрне эшли алабыз. Без күбрәк кешеләрне Аллаһ юлына, Аллаһ Тәгаләнең диненә чакыра алабыз. Күбрәк кешеләрне яхшылыкка чакыра алачакбыз, иншалла. Һәм инде шуңа күрә дә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм безне инде иң хәерле кешеләр итеп күрсәтте башкаларга да. Чөнки динебез дә нәрсә белән таралды? Хәерлелек белән таралды. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм үзенең бер инде хәдис шәрифендә әйтте, нәрсә диде? Әл-муслиму мән салимал муслимуна мин лисанихи ва ядихи диде. Ягъни мусульман кешесе диде, ул шундый кеше булырга тиеш диде. Кайсысының ди, башка кешеләр имин булалар ди. Башка кешеләр имин булалар ди, тыныч булалар ди. Монда пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм ике әйберне әйтте. Иң беренче, мин лисанихи дип әйтте, ул нәрсә инде? Теле дип әйтте, шулай бит? Аллаһ Тәгалә иң беренче урынга куйды нәрсәне? Телне куйды. Ва ядихи дип икенче урынга куйды нәрсәне? Кулны куйды. Һәм карасак, без үзебезне иманлы, мөмин, мөселман дип теге санап йөрибез икән, һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм безгә мөселман нинди булырга тиеш дигәнгә җавап бирә икән монда, шулай бит? Башка мөселманнар зыян күрми дип әйтә. Башка кешеләр зыян күрми, иң беренче теленнән дип әйтеп куйды. Чыннан да тел Аллаһ субхана ва тәгаләнең безгә биргән зур нигъмәтләреннән. Әлхәмдүлилләһ, шулай бит. Шушы телебез сәбәпле аралашабыз, сөйләшәбез, аңлашабыз, вәгазьләрне ишетәбез, тыңлыйбыз, шулай бит. Һәм инде тел Аллаһ Тәгаләдән безгә бирелгән зур бер нигъмәт. Һәм инде ул шушылай итеп бик күп файдалар, бик күп яхшылыклар, бик күп изгелекләр китерә алган кебек, шулай ук нәрсә дә китерә ала икән? Бик күп зыяннар китерә ала. Бик күп ялгышлыклар китерә ала. Кешеләр араларын боза ала, шулай бит? Әйе, без беләбез, телнең гөнаһларын беләбез. Нинди тел гөнаһлары бар? Санап китик әле. Иң беренче гайбәт, әйе, гайбәт. Аннары ялган. Тагын сүгенү, сүз йөртү. Шулай бит инде, әйме? Әйе, хәтта ки, Әйе, мактану, мактан, мактану дип әйтсәк, әйе, мактану, әйе, риялану. Ягъни тел сәбәпле кеше бик күп төрле зыян сала ала. Башка кешеләргә дә һәм Үзенә дә. Иң беренче чиратта үзенә сала инде, шулай бит. Һәм инде тел сәбәпле гаиләләрне дә бозарга була, туганлык җепләрен дә өзергә була. Авыл кешеләре арасында да фетнәләр чыгарга була, тынычсызлыклар булдыра алырга була, шулай бит. Ягъни тел шушылай ук инде бик күп зыян китерә. Шуңа күрә Аллаһ субхану ва тәгаләнең илчесе пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, башка ди, башкалар ди, мөселман булган кешенең ди теленнән ди башкалар нишләмәс ди, зыян күрмәс ди. Шуңа күрә һәрберебез теге әйтәләр бит инде, сүз синдә булганда син аңа хуҗа, ә синнән чыгып китте икән инде, ул сиңа хуҗа. Шулай бит, ул сиңа хуҗа була. Шуңа күрә Аллаһ субхана ва тааля һәрбер сөйләгән сүзләребез хәерле булып, Аллаһ субхана ва тааля каршында бары тик әҗерләргә, савапка ирешә торган итеп, инде телләребезне кулланып һәм башка зыяннардан, башкаларга зыян китерүдән Аллаһ Тәгалә шушы телләребезне сакласа иде. Теге әйтәләр бит, хәдисме, көн саен иртә белән бөтен әгъзалар телгә мөрәҗәгать итә, шулай бит. Син бүген генә тик тор инде, зыян китермә инде. Син яхшы булсаң, безгә дә сау-сәламәт булырбыз, шулай бит. Син начар булсаң, бөтенебез дә харап булырбыз дип әйтәләр, шулай бит. Шуңа күрә инде тел ул шушылай ук инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм аны иң беренче урынга куйды, зыян китерүдә, зыян китерүдә. Һәм икенче урынга куйды нәрсәне? Ядун диде, кул диде инде, кул белән зыян китерү. Чыннан да, кул белән зыян китерүгә караганда тел белән зыян китерү җиңелрәк, тизрәк. Ә кеше инде кул белән зыян китерә кайчан инде? Кул белән зыян китерә, кайчан кеше, кайчан акылын югалтса китерергә мөмкин. Исерсә, шулай бит? Ну, менә күп кенә әгәр тормышына карасаң, инде кеше исереп анда тегесен кыйнаган, монсына суккан, монсы болай булган дип инде, әмма һәм инде кул белән тагын зыян китерә кайсы вакытта? Нишләгәндә? Урлаганда. Да, кемдер ураса, тотып кыйнарга була, име? Әйе, һәм инде ачу вакытында. Әйе, ачу вакытында, шулай бит. Һәм ачу вакытында Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва шулай әйтә, кешенең ди кан тамырлары буенча кем йөри башлый? Шайтан йөри башлый. Һәм инде ачу вакытында шушылай ук инде кешенең акыллары югалып, шайтан вәсвәсәсенә бирелеп, Кеше нишли, уже төрле кул белән дә зыян салырга күчәрә мөмкин. Шуңа күрә инде ачу вакытының ни нәрсә эшләргә икәнлеген хәдисләрне без инде бөтенебез дә белә шулай бит. Әйе, ничек ачу вакытында басып торсаң нишләргә кирәк? Утырырга. Әйе, утырып та үтмәсә, ятырга. Ятып та үтмәсә, әйе, тәһарәт алып намаз укырга, шулай бит. Чөнки ярсу, ачу ул бер Нәрсә булып тора? Ут кебек, шулай бит, тәһарәт алсаң, су, су аласың бит инде, тынычланып китәсең. Һәм инде намаз укысан, э, һәм күп очракта шулай, э, ачуланып киткәндә, синең турында нәрсәдер әйткәндә, ниткәндә, ярсып, ачуланып китәсең дә, әзрәк сабыр итеп калсаң, Соңыннан бераз вакыт узгач, кара әле, ярый әле болай эшләмәгәнмен икән дисең, шулай бит? Әйе, шу ачуга бирелеп эшләп ташласаң, үкенәсең инде. Шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз инде безне төрле ачулардан, инде төрле зыян китерүләрдән һәр барчабызны да инде сакласа иде. Чөнки Аллаһ Субхану ва Тааля безнең бу дөньяда кешеләргә хәерле өммәт итеп китерде, шулай бит? Шуңа күрә без дә үзебезне башкаларга, әйләнә-тирәләребезгә дә хәерле өммәт итеп күрсәтергә тиешбез. Әлхәмдүлилләһ, менә җәй көне узып бара. Күп кеше, күбегезнең инде оныклары кайтты, балалары кайтты. Шушылай бит. Менә алда әйткән вәгаземә кушылып әйтәсе килә. Менә без яхшылык эшләргә бүгезнең оныкларыбызга, Балаларыбызга яхшылык эшләргә мөмкинчелекләребез бар иде. Хотя бы бисмилла өйрәтергә. Хотя бы кечкенә генә Раббәнә догасын өйрәтергә. Өйрәтеп булдымы, юкмы? Менә сезнең белән мин теге сөйлим, өйрәтергә, өйрәтергә дип өйрәтә аласызмы, юкмы? Өйрәтә алсак, алдык дигез, өйрәтә алмасак, ни өчен алмадык? Инде дога кылырга өйрәнделәр, бисмилла әйтергә өйрәнделәр. Ага. Әлхәмдүлилләһ дип әйтергә өйрәнделәр. Өйрәтәсеңме? Ә өйрәтеп булмаучылар бармы? Ни, ни сәбәпле өйрәтеп булмый кайбер вакытта? Ихласлык җитми. Нәрсә комачаулый тагын? О, менә бүгенге хәзер вакытта чыннан да инде нәрсә телефон шулай бит. Балаларның күңел җитми. Күңел бирә алмый инде. Ну, балалар инде күңел бирдерергә бик авыр балаларга, шулай бит. Алар теге һаман уенда, көлкедә, шушындый нәрсәдер. Һәм бүгенге көндә инде телефонда. Телефонны бетерергә кирәк, аннары бөтенесе яхшы була, әйме? Алла бирсә. Иншалла. Әйе. Телефонны бетереп булмый инде, но без ниндидер бер э, контрольгә алып, балабыз нәрсә карый, нәрсә нитә, шулай бит һәрбер без дә кайгырга, э, борчылырга тиешбез, шулай бит. Контроль дигән нәрсә чыккан бит хәзер. Нинди? Родительский контроль чыккан хәзер телефонга куйган. Е, родительский контроль бар, чыннан да е куерга була, шулай бит, әйме? Аерым сайтларга гына керергә була. Е, аерым сайтларга гына. Шуңа күрә инде менә без аларны туктап, әкренләп кенә өйрәтсәк, шушылай бит, әйме? Кара әле, балам, кил әле, бер 5 минутка. 5 минутка, менә шушы сүзне өйрән әле дип. Теге үземнең генә теге тормышка кайтсак, иң беренче теге өйрәнгән дога безне өйрәтте, кемнәр өйрәтте инде? Әниләр, әтиләр эштә бит инде алар. Көне-төне эштә, мәшәкате, ние, арып кайталар. Теге йөрмә әле монда аптыратып кына дип әйтергә мөмкиннәр инде, шулай бит. Безнең инде әбиләр, бабайлар, шулай бит. Менә алар өйрәтергә тиешләр, өйрәтергә кирәк доганы. Һәм иң беренче теге үземнең дә өйрәнгән дога, дога. Кара әле, менә монда кечкенә генә дога бар. Шушыны э, нитсәң, Аллаһ Тәгалә сине ярата дип әйтеп куйды да инде. Кара, Аллаһ Тәгалә яратса әйбәт бит инде. Аллаһ Тәгалә кем инде ул? Бөтен дөньяның хуҗасы. Кем бөтен кешедән дә бөегрәк? Аллаһ Тәгалә бөегрәк бит инде, шулай бит? Әйе, шушылай дип әйткәч, кара әле, моны өйрәнергә була бит. Кечкенә генә, башта кечкенә, зурны сразу бирсәң, бала өйрәнә алмый бит инде, шулай бит. Башта, может, бер сүзне бисмиллах әйтергә өйрәтергә була. Раббәнә догасын өйрәтергә була. Чөнки Раббәнә догасы безнең бу дөньяны да үз эченә алган бит инде, һәм ахирәтне дә үз эченә алган. Аллаһтан сорыйбыз, Раббәнә атина фид дөнья, бу дөньядагы бөтен яхшылыкларны бирсәң иде дип. Ва фил ахирати хәсәнәтән, һәм ахирәттәге бөтен яхшылыкларны бирсәң иде дип. Инде һәм безне җәһәннәм газабыннан, ут газабыннан коткарсаң иде дип, шушы кечкенә генә доганы өйрәтсәк тә, бу доганы өйрәнгән саен инде безгә алар укыган саен әҗере савабы була. Һәм чыннан да шулай икән. Менә мин әле менә быел балалар чарасы булды. Мәчеткә йөрмәгән балалар да килделәр. Мәчеткә әле моңарчы йөрмәгән иде. Чыннан да кайберсен теге доганы беләсеңме? Беләм. Кем өйрәтте ди? Әби өйрәтте ди. Менә мондагы кешеләрнең балалары да бар ул, кстати, өйләрдә. Нитеп, әйтәм, кара әле, моны өйрәткән бит, булдырган бит, менә тырышкан өйрәткән әбисе. Әйе, әлхәмдүлилләһ. Ул һәм хәзер ул әбигә бу доганы укыган саен әҗере, савабы барып тора бит инде. Әлхәмдүлилләһ, менә бу Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте, Аллаһ Тәгаләнең шушындый бер безгә биргән мөмкинчелеге бу дөньяда да үзебез өчен догачылар калдырырга, чөнки без бүген бар, иртәгә юк, шулай бит инде. Ә шушы балалар, балалар, аларның оныклары яши, шулай бит. Һәм инде менә шушы чылбырны дәвам итсәк, яхшылык чылбырын өзмәсәк, Иншаллаһ, аның ахыры куанычлы булачак. Аллаһ субхана ва тәгалә Курани Кәримдә шушылай ук инде әйтә, "Ва ман җаа бил" шушы аятны дәвам итеп китсәң инде, "Ва ман җаа бис сайяти фала юҗза илля мислаһа" ди, ягъни кем дә кем ди Аллаһ Тәгалә каршысына ди, гөнаһ булып килсә ди. Гөнаһлы килеш килсә дип әйтә. Һәм нәрсә ди? Без аны фәкать шушы бер гөнаһы сәбәп, бер гөнаһы белән генә эшләячәкбез ди, җәзалаячакбыз ди. Җавап кайтарачакбыз. Менә ни, бер гөнаһ өчен нәрсә була? Бер гөнаһ кына языла. Һәм менә без бу аяттәге әйберләрне карасак, үзебезнең тормышта да куллана алабыз. Шушы бала тәрбиясендә генә. И бу эшли дә, чыннан да. Без инде алай итеп итергә нитмәгән. Әгәр дә балага син кушасың, мәсәлән, 5 эш кушасың, бишесен эшли, дүртесен эшли, берсен эшләми. Без аны әйтергә мөмкинбез, Ник син бу бишенчесен эшләмәдең? Эшләмәдең дип, име? Әрләргә мөмкин. Бу бит бу дүртесен эшләгән бит инде, шулай бит. Ә дүртесе югала. Ә монда Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Хәтта ки берне дә арттырып күрсәтә. Хәтта ул берсен эшләсә дә, без аны кара әле булдырдың дип нитсә, ул баланың, ул кешенең булырга мөмкин. Ул синең күршеңнең булырга мөмкин, туганыңның булырга мөмкин. Күңеле үсеп, Кара әле, мин моны булдырдым бит, кара, теге доганы өйрәндең, маладис, дип, шулай бит, димә, әйтеп куйсаң, кешенең күңеле нишли? Күтәрелеп китә. Кара әле, син тегенә килдең бит, дип. Һәм менә бу тормышта да куллану. Ниндидер э, гөнаһ эшләде икән кеше. Кара әле, Аллаһ Тәгалә сине гафу итә, әгәр дә яхшылык эшләсәң, дип әйтеп куярга була, шулай бит. Әгәр дә син аны әйтсәң, о, син харам кылдың, син гөнаһ эштең, синең урының тәмугта дип, син җәһәннәмдә булачаксың дип, шушылай, шушылай дип инде гел нитсәк, Күңеле төшә, бетә, бетә, шулай бит, ул нишли? Инде мәчеткә түгел, монда барып йөрүгә кирәк түгел икән дип, шулай бит. Һәм менә динебезне өйрәткәндә, динебезнең Аллаһ Тәгалә кушканнарын өйрәткәндә дә, тыйганнарыннан тыелырга өйрәткәндә дә, менә намазга гына өйрәтәсең, безнең намазның бар фарыз өлеше. Теге гади генә, шулай бит, намазны килдең, дүрт рәкәгать, мәсәлән, фарызы бар. Иртәнге намазның ике рәкәгать фарызы бар. Менә мин теге сөйләгән бар инде, тагын бер кат теге искә генә төшереп китәсе килә. Әле Татарстанда эшләгәндә, безнең инде мәчеткә иртәнге намазга кызганычка каршы кеше бик йөрми бит инде. Менә йөрисезме Иске Ирекләр, Яңа Ирекләр, иртәнге намазга? Иң саваплы намазлар инде, шулай бит? Иң саваплы намазлар алар иртәнге, төнге намазлар дип әйтә. Һәм кем дә кем шушы намазларга йөри ди, Аллаһ Тәгалә аларны җәннәткә юлларын яктырта дип әйтә. Кыямәт көндә бик караңгы булачак. Һәм Алла Тәгалә кешеләргә изгелекләрне карап нур бирәчәк, шулай бит? Һәм дә инде менә бу иртәнге һәм төнге намазлар, иртәнге намазлар, алар Алла Субхана ва Тәгаләнең ризалыгына ирешергә нәрсә булып торачак? Бер сәбәп булып торачак. Бу безнең бүген мөмкинчелегебез. Әйе, без э, теге җирнең иртәнге намазны укыр өчен хәзерге җәй вакытында авыррак вакытта инде, шулай бит? Ну, ничек авырракка син сабыррак итәсен, әҗере дә күбрәк була бит инде. Шулай бит, Аллаһ ризалыгы өчен. Бәрбер менә иртәнге намазга барып кайткан кешенең тормышы артка киткәнен күргән юк әле минем. Э, фәкыйрьлеккә төшкәнен күргән юк әле, шулай бит. Ниндидер авыру белән авырый башлаганын күргән юк әле. Шуңа күрә бер бөтен нәрсә тора, нәрсәдән? Бу инде күбрәк безнең ир-атларга кагыла, шулай бит. Без барып кайтабыз икән, файдасы үзебезгә генә. Аның, әгәр дә хатын-кызлар җибәрә икән, әйе, төнлә торып укысаң, шулай ук инде саваплы. Әлхәмдүлилләһ. Шуңа күрә Аллаһ субханаһу ва тааля безгә шушы авырлыклар кебек күренсә дә, аның нәрсәсе яхшылыгы, җиңеллеге кайта. Алла Тәгалә әйтә бит Коръән Кәримдә, Шарх сүрәсендә, "Фә инна мәгал гусри юсра, инна мәгал гусри юсра" дип әйтә. Шулай бит. Кемдә кем ниндидер авырлык килде икән, һәрбер авырлыктан соң җиңеллек килә. Авырлык килде икән ди, җиңеллек килә дип Алла Тәгалә җиңеллекне икеләтә арттырып та бирә инде. Шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз безгә инде шушы дөнья тормышында яшәгәндә шушы авырлыкларны җиңеп, җиңеллекләргә ирешергә насыйп әйләсен. Һәм менә шушы иртәнге намазга турында сөйли башлаган идем, шулай бит. Ие, э, барам, бер кеше юк, үзең генә бит инде, үзең генә күңелсез. Һәм инде э, бер яшь малай бар иде, шул җиденче, сигезенче, тугызынчы класста булды микән инде, шулай бит. Э, теге, әй мин теге, шулай сөйләшеп киттек тә инде, әйтәм, үзем генә барам, күңелсез, әйдә син дә кил әле, ди. Мин укый белмим, ди. Ну, әйтәм, миңа ияреп укырсың, ди. Һәм аңа авыр булмасын дип инде, әле яртылаш йоклап кына килә бит инде ул. Ну, торган. Торган, әбисе уятканмыдыр, ничек булганмыдыр, э, торган мәчеткә килгән. Менә ул зур җиңү бит инде. Шушында килде, Э, намазны укыды. Ул вакытта әйтәм, әйдә фарызын гына укыйбыз, аннары кайтып китеп тагын йокларсың. Шушылай фарызын гына укырга ияләнде. Э, үзем теге э, кайткач, өстенлеген өйдә укып куядыр идем инде. Шул Алла рәхмәте белән шул егет мәчеткә йөри башлады. Менә бу зур бер җиңү, шулай бит. Шуңа күрә кешене әкрен генә сразу теге өеп бирмәскә, Әкрен, әкрен, әкрен. Шулай бит. Башта бисмилла әйтергә өйрәтсен, тәхәрәтен өйрәтәсең. Әкренләп кенә намазны әле менә кичә генә шушы үзебезнең укыган мәчеткә йөргән балалардан инде хәзер үскән, уже егет кыз дигәндә инде теге Нияз абый мин әле догаларны беләм бит ди, кабатлыйм ди, бер намазны укыйм дип әйтә инде. Ну, ярый, без аны теге ник тегеләрен укымыйсың дип теге сүккәргә кирәк түгел, шулай бит. Яхшы молодец, ну булдыра алсаң тегеләрен дә укысаң яхшырак дип әйтеп куйсаң, шулай бит. Уже аның күңеле тегеләренә дә нитеп куя. Шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз безгә шушы дөньяда яшәгәндә һәрбер изгелекнең кадерен белеп, һәрбер яхшылыкның кадерен белеп, үзебезнең кулдан нинди мөмкинчелек килә, шушыны без эшләсәк, иншаллаһ, аның бәрәкәте артып торыр. Һәм инде Аллаһ Субхану ва Тааля безгә иң беренче чиратта менә э, бу Әнгам сүрәсендә дә нәрсә дип әйтә? Монда Ибраһим алейхиссәламгә бәйле сүзләр, Ибраһим алейхиссәламнең нәрсәсе сүзләре килә. Шулай бит. Аллаһ Субхану ва Тааляның илчесе Ибраһим алейхиссәлам әйтә нәрсә ди? Мин, ди, мөселман булдым, ди. Аллаһумма инна салати ва нусуки ва махьяя ва мамати лиллахи раббил галәмин, ла шәрикә ләх дип әйтә. Бу доганы без кайчан укыйбыз әле? Бу доганы искә алу кайчан нирәк? Әйе, корбан чалгандагы дога бит бу, әйме, шулай бит. Ибраһим алейһиссәламның догасы. Һәм Ибраһим алейһиссәлам әйтә, нәрсә ди? Безгә гарәпчәсен өйрәнәбез яхшы, ну татарчасы мәгънәсен дә белергә кирәк бит, шулай бит. Аллаһумма инна салати, эй Раббым Аллаһ, минем ди намазым дип әйтә. Ва нусуки, нусук нәрсә ул безнең? Корбаным, чала торган корбаным. Вәл махьяя ва мамати, һәм минем шушы дөньяда яшәвем һәм үлүем Лилләһи Раббил галәмин, бары тик галәмнәрнең Раббысы булган Аллаһ ризалыгы өчен генә булса иде дип. Әйе, корбанны чалабыз Аллаһ ризалыгы өчен, шулай бит? Аллаһ. Э, һәм инде э, лилләһи ла шәрикә ләх. Аллаһ субханаһу ва тәгаләнең бер нинди дә нәрсәсе юк, ширике юк. Иптәше юк, тиңдәше юк. Аллаһ Раббыбыз әйтә, Угбудуллаһа ва ла тушрику бихи шәй'a. Аллаһ Тәгаләгә ди, гыйбадәт кылыгыз ди. Аллаһ Тәгаләнең дәрәҗәсенә, югарылыгына беркемне дә күтәрмәгез дип әйтә. Менә безнең өчен иң югары урында Аллаһ Раббыбыз булырга тиеш шулай бит. Һәм Аллаһ Тәгалә шуннан ва бил валидәйни ихсана ди, һәм әниләрегезгә, әтиләрегезгә яхшылык кылыгыз дип әйтә. Ләм якулуна ләхум хәтта уф, хәтта аларга уф та дип әйтмәгез дип әйтә. Шулай бит. Әгәр дә Аллаһ Тәгаләне иң югары урынга куйсак, гамәлләребезне Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен кылсак, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә кешеләрнең дә һәр барчабызны да әби бабай икән, аларны иң югары урынга куячак, шулай бит, иң хәерле урынга куячак. Әни икән, әти икән, аларның дәрәҗәсен күтәрәчәк. Күршеләр бар икән, күршеләр турында гаятьләрне, хәдисләрне беләбез, шулай бит, әйме? Туганнар бар икән, туганнар белән араларыбыз яхшырып китәчәк. Шуңа күрә дә Аллаһ Раббыбыз безгә Аллаһ Субхану ва Тәгаләне танып, аңа гыйбадәт кылып, гыйбадәтне беләбез инде шулай бит бөтенебез, Аллаһ Тәгаләнең кушкан әмерләрен үтәп, тыйганнарыннан тыелып яшәү шушы дөньяда. Булдыра алганча, шулай бит. Булдыра алганча син, ә синең нәрсә булдыра алганың, яисә алмаганыңны кем белә? Аллаһ Тәгалә белә. Шулай бит. Үзебездән дә яхшырак ул Аллаһ Субхану ва Тәгалә белә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә биргән вакыт һәрбер менә секунд белән, һәрбер минут белән, һәрбер сәгать белән, һәрбер көн белән ул узып бара, ул кимеп бара. Шулай бит. Һәрбер әйбер кимегән саен аның кадере арта. Мәсәлән, кешенең акчасы бик күп ди. Әйе, күп вакытта күп булган әйберне син тегеңә дә бирәсең, моңа да бирергә мөмкинсең, шулай бит. Э, таратырга мөмкинсең, итергә мөмкинсең. Үзеңә күп әйберләр э, алырга, нитәргә э, куя аласың, шулай бит. Үзеңә чик куймаска мөмкинсең. Ә инде ул әзәйгән саен, әзәйгән саен, әзәйгән саен Нишли? Кадерлегә әйләнә, шулай бит? Кадере арта. Һәм дә безнең дә вакытыбыз э, кызганычка каршы яшәгән саен нишләми? Күбәйми, шулай бит? Ул әзәя һәм һәрберебез, һәрберебезнең вакыты көн саен аның кадере нишли? Арта гына. Кадере арта гына. Һәм дә шушы инде әзәеп барган, кадере арткан вакытыбызны яхшы эштә куллану хәерлерәкме, начар эштәме? Инде монда теге сорау да бирәсе юк, шулай бит, имә яхшы эштә. Һәм без беләбез инде, Әйе, һәрберебез менә шушы дөньяда булганда, шушы вакытларыбызны э, кадерле итеп, хәерле итеп үткәрергә Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсен. Бүген күп кеше зарлана, иртә була да кич була ди, иртә була да кич була ди. Элек алай түгел иде, шулай бит. Э, һәм инде без чыннан да менә карасак, әйе, менә Фәрит хәзрәтнең дә вәгазе бар иде, вакытның бәрәкәте турында. Вакыт ничек бәрәкәтле була ала? Хәзерге вакытта да инде шул ук вакыт дип әйтәбез әле бер көнне менә шулай мәчеткә килгән абзыйлар белән сөйләшеп утыргач, вакыт турында инде вакыт шул инде ул болай карасаң ди. Шул ук минутлар ди, шул ук сәгатьләр ди. Миндә ди 100 э, еллык сәгать бар ди. Карап тора инде э, теге майлап нитеп һәр вакытта да. Ул сәгатьтә шулай ук вакытларны саный ди, бу сәгатьтә саный ди. Вакыт карасаң шул ук инде ди. Ә бәрәкәте китә икән вакытның, шулай бит җәмәгать, бәрәкәте китә икән. Менә безнең әбиләр, бабайлар, татар халкының инде тормышында бәрәкәт, иртән торып эшләгәннәр бит инде, шулай бит. Иртәнге вакытта пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи нәрсә дигән? Бәрәкәт бар дигән. Иртәнге намаз бул, шулай бит. Иртәнге намаздан соң Коръән укып алу, хәт бер генә бит булса да, Аллаһ ризалыгы өчен. Дуа кылып укып, шушылай итеп хәерле итеп башлап җибәрсәң, ничек итеп карасак без менә сәхабәләрнең тормышларына, үзебезнең әбиләребезнең, бабайларыбызның тормышына шулай бит, бәрәкәт булган дип, әйме? Нинди авыр заманда да яшәгәннәр. Нинди авыр заманда да туганлык җепләре дә өзелмәгән, күршеләре белән дә яхшы мөгамәләдә булган. Э, һәм инде безнең күңелебез нәрсәгә менә бәйләнеп китә, кызганычка каршы тагын шул ук нигә кайтабыз инде теге интернетка, телефонга, нигә шулай бит, ул безне үзенә бәйләп куя, кайвакытта без инде карарга тиешсең. Э, күп кенә менә ниләр киңәш итәләр инде, телефонны ачтың икән ди, Телефонда Коръәнне дә нитеп куй ди. Э, күчереп куй ди. Ачтың бер бит Коръән укып укырга башта үзеңә ни куй дип әйтә. Э, задание. Әйе, бер бит Коръән укыдың, все, аннан соң керәсең. И чыкканда да бер бит Коръән укып чыгарга. Шушылай итсәң, ни була? Ну, болай эшләргә авыр, шулай бит, авыр. Шайтан безне тизрәк нитә, алдый, йолдый, алай итә, болай итә. Ягъни телефонга да нәрсә, телефон да Аллаһ Тәгалә рәхмәте, Аллаһ Тәгалә бүләге була ала, шулай бит. Шушының белән дә без бик күп изгелекләр эшли алабыз. Һәм инде бүгенге көндә теге шулай ук игътибар да тел белән зыян китерү дип әйттек бит инде, шулай бит. Һәм инде телефон бүген карасак, бармак белән зыян китерү, телефон белән зыян китерү дә булырга мөмкин. Шушы ук дин буенча да. Ниндидер әйбер килә, дин исеменнән инде. Без инде әгәр дә аны белмичәк, нитмичәк, таратып җибәрсәк, Алла сакласын, без начар әйбер тараткан булабыз, ялган тараткан булабыз. Шулай бит инде. Ялган, менә бу бик игътибарга кирәк. Менә кызганычка каршы килә, карыйбыз, яхшы әйбердер инде бу, яхшы сүздер инде бу дип. Э, теге бер вакытны Шушылай булып китте, менә бер мәчеттә тикшерү булып алды да инде. Э, төрле китаплар бар бит инде шулай бит. Э, динебезне бер вакытны чыккан иде, шушындый бер секта бар инде, Свидетель Иеговы дигән. Алар авыллар буенча йөрделәр инде. Татарлар, татар телендә дә сөйләштеләр алар. Э, монда килделәрме, юкмы? Һәм алар Әйе, китаплар тараттылар. Менә Аджимда теге вакытта теге бар иде, шулай бит димә, нидә дә. Я, китапларын ачасың, Аллаһ Тәгалә Коръән, Коръән сүзен китергән, яхшы итеп язылган икән, шулай бит димә. Һәм инде э, үзләренең аннан соң әкрен генә аңламаган кеше өчен ялгыш юлга кертеп китергә җайлы гына итеп дальше киткән инде. И кеше әзрәк кенә нишли, адаша, саташа шул юлга кереп китә. Һәм моның кебек тә без әгәр дә телефонга килгән әйберне карыйбыз, беренче яктан карасаң, Аллаһ әйтте, пәйгамбәр әйтте дигән шикелле кире килергә мөмкин. Ну, текстын үзгәрткән булырга мөмкиннәр. Шуңа күрә без инде аны тикшереп, карап, кемнән килде, ничек килде бу, дөресме, юкмы икәнен белгәннән соң гына таратырга кирәк. Шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз безне инде адашудан, саташудан, ялгышулардан сакласа иде. Сакласа иде. Һәм инде Аллаһ Тәгалә э, безгә теге Мөлк сүрәсендә дә әйтә, нәрсә ди? Бу дөнья тормышы турында әйткәндә, Тәбәрәкәлләзи биядихил мөлк ва хуа аля кулли шәйин кадир, әлләзи халакал мәүтә вәл хәята лияблуакум әйюкум әхсәну гамәлә ва хуал Азизул Гафур. Шулай бит. Алла Тәгалә дөньябызны турында турында әйтә. Безне бу дөньяда нәрсә өчен барлыкка китергәнне аңлатып әйтә, шулай бит. Үлемне, тереклекне ди барлыкка китерде ди. Нәрсә өчен ди? Кайсыгызның гамәлләре яхшы булыр өчен, сынар өчен китердек дип әйтә, шулай бит. Һәм инде артта ахыргы аятләрендә Аллаһ Тәгалә ике бөек исемен китерә, Әл-Газиз. Аллаһ Тәгалә иң бөек зат. Шулай бит. Иң бөек зат, иң шушындый олуг зат. Бөтен әйбергә кудрәтле булган зат, Аллаһ Субхана ва Тәгалә. Һәм без гамәлләр кылганда карыйбыз, уйларга тиешбез, нинди затның каршысында без йөрибез. Ул бит безне ишетеп тора, ул безне күреп тора. Һәм инде кеше адашырга мөмкин, саташырга мөмкин, хаталанырга мөмкин. Һәм Аллаһ Тәгалә шулай ук өметләребез дә уятып куя, нинди исем белән? Әл-Гафур исеме белән, шулай бит. Аллаһ Тәгалә гафу итүче. И кемдер ялгышты, саташты, ялгыш ниндидер начар сүз әйтеп куйды. Һәм инде әле әйткәннән соң да син бу эшеңне сөрттерә аласың бит, шулай бит? Алла Тәгалә юлларын җавап куймады бит. Кыямәт көненә чаклы, әҗәл җиткәнгә чаклы. Син барып берәр кеше турында сүз әйткән булсаң, ялган әйткән аның барып гафу үтенергә, бәхилләргә мөмкин, шулай бит? Әйе, шушы начар эш артыннан ниндидер яхшылыкны эшләп куярга мөмкин. Инна иннал хасаната юсхибну сайят дип пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Дөреслектә яхшылыклар начарлыкларын нишли ди? Бетерә дип әйтә. Шуңа күрә әлхәмдүлилләһ Аллаһ субханаһу ва тәгалә безләрне шушы дөнья тормышында яшәгәндә бик күп инде мөмкинчелекләрне биргән, һәр барчабызда да иманда булып, тәүфикта булып, һидаяттә булып яшәргә насыйп әйләсә иде. Аллаһ Тәгалә бу дөньяның байлыгын малын, мөлкәтен, дәрәҗәсен иман китергән кешеләргә дә бирә, иман китермәгән кешеләргә дә бирә. Шулай бит инде. Менә карасак, иң зур байлыкларга ия булган э, Фиргавен. Шулай бит. Күпме кешеләр белән идарә иткән, нинди байлыклары булган. Ну, көферлек кылган. Шулай бит. Э, кәфер булган, шулай бит. Э, иң бай Иманлы кешеләргә карасак, пәйгамбәр Сөләйман алейһиссәлам, Сөләйман пәйгамбәр. Дөньяда аңа хәтлек бирел, байлык бирелмәгән, шулай бит. Димәк, иманлы кешеләргә дә мал-мөлкәт бирелгән, байлык бирелгән. Иманы булмаган кешеләргә дә бирелгән. Шушының кебек дәрәҗәле кешеләргә дә бирелә, дәрәҗәсе булмаган кешеләргә дә бирелә. Һәм Аллаһ субхана ва тааля нәрсә ди? Ә иманны ди, Аллаһы Тәгалә кемнәргә генә бирә? Үзенең яраткан кешеләренә генә бирә. Әйе. Менә әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә безне яратты, күңелебезгә иманны салды. Әлхәмдүлилләһ, күңелебезне бүген мәчеткә барырга иманыбыз этәрде. Әлхәмдүлилләһ, атлап йөреп, машиналар белән килеп җиттек, шулай бит. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә һәрбарчагыздан да разый булып, шушы дөнья тормышында яшәгәндә Аллаһ Тәгалә ризалыгына ирешеп, хәерле изге гамәлләр кылып, бер-берләребез белән хәерле мөгамәләдә яшәргә насыйп әйләсә иде. Шушы дөнья тормышында яшәгәндә яхшылыкны таратучылар булып, яхшылыкны сөйләүчеләр булып, инде яшәргә насыйп кылса иде, иншалла. Чөнки яманны карасаң, яманны сөйләсәң, яманны тыңласаң, Күңел дә яманга әйләнә. Шулай бит. Яхшылыкны сөйләсәң, яхшылыкны эшләсәң, яхшылыкны таратсаң, ул яхшылык таралуга сәбәп була иншалла. Ничек итеп, менә вәгазебезнең башында ук әйтеп киттек, шулай бит, бер кешенең яхшылыкка нитүе, ничек итеп күпме яхшылык чылбырларын итте. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ субхана ва тәгалә инде ялгышып, саташып, нинди дөрес сүз әйтмәгән булсам, Алла Тәгалә үзе гафу әйләсә иде, иншалла, ул сүзләрне күңелебездән алса иде, ниндидер хәерле бер файда сүз әйткән булсам, шушыңа ияреп, иң беренче үземә һәм дә инде сезләргә хәерле гамәлләр кылып, хәерле сүзләр сөйләргә насыйп кылса иде дә, Аллаһ Раббыбыз үзенең олы нигъмәте булган иминлек, тынычлык нигъмәтен насыйп әйләп, ил көннәребезгә тынычлык, иминлек насыйп әйләсә иде. Сугышлар, тынычсызлыклар барган җирләргә үзенең рәхимлеге белән, шәфкатьлеге белән шушы җирләрдә иминлекләр, тынычлыклар булдырып, шунда булган җегетләребез исәнлек, саулык белән әйләнеп кайтуларын насыйп әйләсә иде. Кайсыларына инде яраландылар, Алла Тәгалә хәерле шифаларын насыйп әйләсә иде. Кайсылары бу дөньядан уздылар, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә үзенең ризалыгына ирешкән бәндәләреннән булырга насыйп әйләсә иде, аларның гөнаһларын ярлыкап, әҗерләрен, савапларын арттырса иде, иншалла. Һәм инде үзенең Аллаһ Тәгаләнең зур нигъмәте булган сәламәтлек нигъмәтен Аллаһ Тәгалә һәрбарчабызга да насыйп әйләсә иде. Сәламәтлегебезнең кадерен белеп, авыруларга хәерле шифаларын биреп, бу дөньяда Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтле бәндәләреннән булып, иманда, тәүфикъта, һидәяттә яшәп, Раббыбызның ризалыгына ирешеп, бу дөньяның хәер-бәхет сәгадәтләренә ирешеп, ахирәттә дә Аллаһ Раббыбызның олуг булган Фирдәвес җәннәтләрендә булырга насыйп кылса иде. Җәһәннәм утларыннан, җәһәннәм газапларыннан Аллаһ Раббыбыз һәрбарчабызны да сакласа иде, иншаллаһ. Инде игътибарыгыз өчен Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булсын барыгызга да. Ниндидер сорауларыгыз булса, сүзләрегез булса, рәхим итегез, иншалла. Сүндерсәгез бер сорау бар иде. Ага, яра. Хәзер, иншалла. Безнең оператор юкка чыкты икән. Оператор юк әле, үзегез сүндерегез. Оператор шурпага.